Башким ТВ сәламләй. Бүген без гимназия укучыларының туган телгә карашын белергә теләйбез. Сыйныфка килгәнегездә башкорт телен нык хәят белмәйнегез. Шуң турында нимә әйтеп китерһегез? Мин башкорт телендә мәктәпкә килгәч кенә өйрәндем. Әлеге көндә яхшырак беләм дисәм дә. Мин беренче сыйныфка килгәндә башкорт телен насар белгәйнем. Ә хәзер укыгач башкорт телен яхшы беләм. Ярый, улай икән. Тугрылык, туган телде өйрәнү мәсьәләләре турында нимә әйтеп китеринең? Әйе, минеңсә бу проблема хәзерге заманда бик актуаль. Күп кешеләр үзләренең туган телләрен онытып баралар. Мәсәлән, мин инде бала чактан ук башкорт балалар бакчасына йөрдем. Азактан инде минең ата-әсәләрем мине башкорт гимназиясына бирделәр. Без өйдә тик башкортча гына һөйләшәбез. Мин Тулебаев Мөхәммәднең яньсәремен. Ул Башкортстанның курайсыһы. Уның яньсәре булып та башкорт телен белмәһәм, минең өчен бу зур гөнаһ булыр иде. Ә һез ничек уйлыйсыз? Әлбиттә яхшы һорау. Регина, минең ихтилавымча, һин беренче сыйныфта башкорт телен әллә ни яхшы белмәйнең. Бүгенге көн менән шуны сагыштырып үтеп китәйек әле. Әйе, мин беренче класска килгәндә башкорт телендә әз һөйләштем, әмма һәйбәт аңланым. Һәм мәктәпкә килгәндә укытучым мине төрле конкурсларга алып бара иде. Һәм мин үзем шигырь һөйләргә яраткач та башкортча шигырьләр язлай башланым һәм минең телем шулай байый башланым. Һәм бүгенге көндә мин бына Урал батыр эпосын тулыһынча яттан беләм. Бу да миңа башкорт телен яхшырак аңларга ярдәм итте. Bundan тыш мин мәктәптә генә үтмәгән конкурсларда катнашам. Мәсәлән, Тамыр телеканалыннан үткән конкурслар. Һәм буның өчен мин бик шатмын, чөнки минеңсә һәрбер Башкортстанда яшәгән һәрбер бала башкорт телен белергә тиеш һәм өйрәнергә тырышырга тиеш. Буны ошондай яхшы укучылар белем ала безнең гимназиябызда. Затов туган тел. Төш тиһәң дә төш инде бу. Сәер, үлем килде бүген ян һорап. Тазарымдың кайнар койнында ятам имеш сарсап, канһарап. Сылтыр-сылтыр ага, саба елга, беркемгә лә юк дип кәрәген. Ә мин ятам туган илде косып, ер булмадан элек йөрәген. Үлем башысында тик хәлемдән килмәй һискем, килмәй яныма. Тик кайдалыр алыс бөркет саккый, тик кемгәлер булан ялына. Ятам шулай хәлһез, тәнем янһез, кабул шулсак бына якында. Ике кеше килә алыбырлашып, өстендә нидер хакында. Янгә якын, таныш бу һүдәрдән мин аңыма килдем, аңланым. Юк, үлемдән мине имтон түгел, тик туган тел курсы ялганын.